Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa la aqibatu lil muttaqin, wa salatu wa salamu ala rasulihil karim Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ijma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli huzur to'ba tomoshachilar, efirda Imom Nasir topshirdi. Endi Rabbimiz Alloh bizga musulmonlarga ala kulli mu'min va mu'mina musulmon yaratganida, musulmon xotin-qizlarga ilm oluvni faroz etib qildi. Endi ul payg'ambarimizning bir mirosi, bizning uchun varisi ilm olu. Payg'ambarimiz hadisinde de ul faroz deb keldi. Ham endi Alloh taolada ilm oluvchilar bilan, ilm egalari bilan ilmsiz kishilar bir tegizme degan bizga so'rovlar da beri oyatlar keltira. Shunga ko'ra endi o'zimizning o'sha din өлкәсендә bo'lsin, turmush өлкәсендә bo'lsin, ish өлкәсендә bo'lsin, ilmlarimizni orttiraga tag'inda nasib bo'lsa edi. Endi biz de o'zimizning shiratda az bo'lsa da o'zimizdan sizga o'sha izgi ishda өлешебезне kiritəsimiz kela. Ham шул nisbətdən İmam Nasir topshiruvni boshlab jibaramiz. Endi bugun bizga o'sha zo'r vazifada yordam etishak hazratimiz de studiyamizda o o'zimizning Qozonimizning din islom masjidining imom xatibi Insaf Hazrat Ibatulin Insaf Hazrat assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli dinar qardosh, hurmatli tomoshachilar, Allohning salomı, rahmati, barakati bo'lsin. Shunabit Alloh taolo shunda jiyalashib, endi xayrli so'zlar silab, xayrli foydali ilmlar, ma'lumotlar berib, dunyamiz ichida, oxiratimiz ichida foydali bo'lgan ilm alır Allah'tan nasip eylesin. Amin. Şulay bulsun. Endi Insaf Hazret elhamdülillah bugün ko'ngilli temalar turunda сөйлешербез дип өметләнәм инде. Әлбәттә, ko'ngilli теманың да начар ягы була гадәттә, чөнки хадислар бар бит. Аллаһ Таала өчен теге хәлал булса да, ул мәкрух күргән гамәл ул талак дип инде. Шуңа күрә медальнең ике ягы, ничек кенә матур тема булмасын, никах начар яклары да бар, ике як турында да сөйлешербез. Инде әлбәттә ниятебез менә шушы килеп ирешкән сорауларга төгәл итеп җавап кайтару. Һәм инде менә никах турында сорау булгач, никахка керешкәнче нинди шартлары бар аның, нәрсәләр үтәлергә тиеш, шуннан башлап җибәрик әле. Никахлашкан вакытыбызда иң беренче ратта без инде шушы дин мәсьәләсенә, иман мәсьәләсенә карыйк. Ягъни без иманлы булсак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән бит, әйе, барыгыз, карагыз малына да, карагыз матурлыгына да, карагыз нәселенә дә карагыз, шулай бит. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез әйтте, диненә карагыз. Ягъни дин дигәч намаз уку белән генә түгел дин, шулай бит. Дин ул нәрсә? Ул сабырлык, ихтирам итә белә торган кеше булсын. Авыр вакытта Аллаһка сыгына торган, рахат вакытта шөкер итә торган бәндә булсын. Yani менә бу мәсьәләдә ишкәрәк кирип әйтик әле кайбер вакытны хәзрәт әйтә, ул динле булмаса да бик яхшы кеше бит ди. Мен әйтәм, ничек инде яхшы кеше булгач, инде бу диннең бер өлешен үтәгән була, шулай бит. Ул яхшы кеше, ярдәмчел кеше. Ягъни шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, динне сайрагыз. Һәм инде без гади генә әйткәндә шартларыннан әйтәбез, ир кешенең мөселман булуы, Аллаһны иманны танып, иманлы булу шарт итеп куябыз. Ягъни шарт дигән сүз никах башкача була алмый. Ягъни була алмый бер ничек тә. Һәм инде булачак хатыннарның да мөселман булулары, һәм инде аларның мөселманча яши иманлы булулары, ул шулай ук никахның бер талабы, шарты дип әйтмәсәк тә, талабы ни өчен инде күп очракта без инде ярамый дисәк тә, башка дин әһеле, мәсәлән, Насара диненнән, Яһуди диненнән булган хатын-кызларны безгә инде кияүгә алу дөрес булса да, әмма ләкин монда инде бик зур җаваплылык, бик күп эскиләре дип без инде халыкта әйткәнчә, бик күп аңлатылырга тиешле булган әйберләр арта. Шуңа күрә без инде әйтәбез, иң беренче ратта никахның шарты ул динле булу, ягъни иманлы булу. Ягъни бу мәсьәләне исключение инде шулай бит искәрмә буларак без инде хатын-кызларны айырсак та, әмма ләкин асылда без искәрмәсез аңлатабыз. Ягъни ничек ир һәм хатынның Аллаһны танаган иманлы бәндә булу. Икенчесе ул инде аның бер-берсенә шушы никах вакытында ризалыклары. Ягъни никах укылган вакытта кеше инде үз ризалыгын аңлап белеп, Аллаһ каршында, менә мин Аллаһ каршында, я Раббым, яхшы ир булам. Ягъни шушы кешене үземә хатынлыкка алам дип, үз ризалыгын аңгыра ушта белеп, ихлас күңелдән әйтергә тиеш. Һәм инде кыз кеше дә, ир кеше дә шушы инде булачак ир дә, булачак хатын да шушы үз ризалыкларын инде әйтергә тиешләр. Ягъни Аллаһ Таала каршында бу синең вәгъдә. Ягъни бу син Аллаһ каршында сүз бирәсең. Ягъни әйтәләр бит, хыянат кылмыйбыз. Ягъни мәсәлән әйтелә никахта, никахка хыянат кылма диләр. Ничек инде хыянат?
Хыянат бит әйтелгән сүзгә генә хыянат кылып була, ягъни биргән вәгъдәгә генә хыянат кылып була. Ягъни шуның өчен никахта әйтелә торган сүз ул нәрсә? Синең вәгъдәң. Ягъни син вәгъдәңә хыянат кылма. Әйтелгән үзеңнең әйтелгән сүзеңне хыянат кылма, ягъни аны бушка әйләндермә. Һәм инде хәтта эшкәрәк китсәк, ул мунафиклык галәмәте. Ягъни монда теге урамдагы кеше белән генә хыянат кылу турында сүз алып бармасын. Син иреңә, хатыныңа хыянат кыла, вәгъдәңә. Ягъни хыянат дигәч бездә инде Аллам сакласын теге зина кылуны гына дип аңлыйлар. Әмма ләкин син хыянат кылмак күңелеңдә дә, гамәлләрең белән дә, сүзләрең белән дә, һәм инде шушы тышкы гамәлләреңдә хыянатны чыгармасын, күрсәтмәсен, булмасын, хыянатың булмасын дип шуңа күрә икенче шарты шушы никахларыбызның ул да булса бер-береңә вәгъдә. Вәгъдә иман, шулай бит инде өчен Аллаһ каршында биргән сүзең. Һәм инде өченчесе инде без әйтик, шулай бит мәһр. Менә шушы без әйтелгән бер ир кешенең хатын кызга бирелә торган бүләге дип әйтик инде, аның хакы шулай бит инде ул тормышны матурлый, ягъни ямли торган әйберне матур итеп бәйрәм итә торган итеп аны инде билгеләүдер. Һәм инде шулай ук никахның шаһидләр каршында утуы, ягъни ул инде ниндидер булса яшерен рәвештә түгел, никах ул инде Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә безгә шарт итеп куйган шаһидләр янында булсын. Ягъни менә хәзрәт кенә, бер хәзрәт кенә, әйдә без килдек кенә түгел, шулай бит Аллаһ каршында да һәм бәндәләр каршында да син үз сүзеңне аңлап, белеп, җаваплылыгыңны тоеп, инде әйтергә тиеш буласың. Шуңа күрә никахыбызның инде асылда менә никах дөрес булсын өчен, никахның инде Аллаһ каршында кабул булуы өчен шушы шартларын дип инде әйтеп китәбез. Инде шуннан да иштәге шартларына кирсәк, шулай бит инде бер-береңә инде гомерлек яр булу, шулай бит монда рухи якларын тизеп китсәң, ул бик күптер. Һәм инде шуннан да менә мин һәр вакыт әйтәсем килә, никахны ничектер бер айырым бер мөнәсәбәт итеп карыйлар. Ягъни хәтта менә намазда, диндә булган кешеләр арасында да ишетергә туры ир белән хатын арасында булган мөнәсәбәт ул иң беренче ратта мөселман белән мөселман арасында булган мөнәсәбәт. Ягъни без ничектер шушы әйберләрне атлап кына чыгабыз дагын, тиз генә, хатын кеше түгел инде ул. Тик безнеңчә әйткәндә, Аллам сакласын, теге аңа нәрсә әйтсәң дә була. Аяны хакына кирсәң, юк, җәмәгать. Син бит иң беренче ратта ирең дә, хатының да ул иң беренче ул синең мөселман кардәшең. Аңа өстәп, аннан узып түгел, шушы мөселман булуга өстәп, әле ул синең ирең дә, хатының да. Монда инде өстәмә җаваплылар өстәлә. Менә шуңа күрә бу мәсьәләдә инде бик җитди булса, шулай бит мәрхүм Габдулла хәзрәт Саматов әйтә торган иде. Иртә белән эшкә чыкканда, өйгездән чыгып киткәндә, хатыңыздан риза бәхиллек алып чыгып китегез. Нәрсәгә ди? Нәрсәгә бит сорау туа бит, нәрсә менә көн сайын хатыннан теге гафу ит мине дип сорый башлаган хатын дөрес аңламаска мөмкин. Теге матур итеп җиткерә бел инде. Теге мин гөнаһлы, син мине кечерин дигән мәгънәдә түгел. Әмма ләкин аңлата, нәрсәне аңлата? Яхшы сүзне дә бит ир белән хатын әйтә бер-берсенә. Менә иң начарын да әйтеп куябыз шул. Шулай бит шуңа күрә менә бу мәсьәләләрдән бик ерак булса ди, шуңа күрә тормыш үткән вакытта менә шартлары дигәч аңлыйм, теге бер шәргы яктан гына карау кирәк инде, ул дөрес, аларын без инде муллалар, имамнар без төгәл итеп башкартырга тырышабыз. Әмма ләкин бит әле никахның рухи яклары бар. Менә бу шартларны да кеше булу, иманлы булу, мөселман булу, Аллаһ каршында теге кеше хакына кирмәү, ир хатын хакына кирмәү дигән әйберләрне дә онытмыйчы инде гомер кичерсәк иде, шул вакытта тормышларыбыз да матур булыр. Һәм инде шушы никахыбыз безгә дөньялыкта да рәхәтлек, нигъмәт китерер, кыямәттә әҗер савап китерер дип әйтәбез. Шуннан да инде шартлар аңлашылды, бер караганда сөйләгәндә җиңел кебек, ләкин ничек кенә булмасын, үзе менә шушы никахка атлап керү дип әйтик инде, никахны башлап җибәрү, никах тормышын башлап җибәрү шуннан да бик шундый уйландыра торган һәм фикерләндерә торган гамәлләрдән берсе булып тора. Һәм инде нәрсә әйтеп киттегез, мәхәр темасын шартта инде сорау биргәннәр безгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, киләчәк киленгә әти әнисе, егетнең әти әнисе бер нәрсә биргә мәҗбүрме? Ягъни егет кеше мәхәр бирә дип әйттегез, ә менә әти әнисе, егетнең әти әнисе киленгә шулай бер нәрсә биргә тиешме дип сорау биргәннәр. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Инде динебез тарафыннан караганда, теге кайдадыр Аллаһ авыр әйтмәгән. Шуңа күрә бу очракта кемгәдер нәрсәдер
өстәмә, теге бүләк, тиеш дип әйтергә әйтә алмыйбыз. Динебездә ул тиеш түгел. Шуңа күрә, әмма ләкин мин әйтерен никахны, гомумән шушы бәйрәмне матурлау кирәктер. Матурлау дигән сүз нәрсә? Менә син кешелек мөгамәлә мөнәсәбәт дигән әйбер бар. Шулай бит. Менә мин шулай кайдадыр хуплыйм. Элек шундый никах вакытында шундый бер гадәт бар, хәтерләсәңнәр, кардаш, кыз кешедән әйттеләр иде. Әйе, егет кешенең бу синең кем булды инде? Әтиең булды, әниең булды. Yani инде монда күп төрле сүзләр йөри. Кемдер әйтә, менә бу дөрес яки дөрес түгел. Әмма ләкин асылда бу дөрес гамәл. Ни өчен без тормыш иткән вакытта мөгамәләне шунда ук башлап җибәрәбез. Мөнәсәбәтне калдырмыйбыз, андары булыр әле, андары көйләрбез әле, андары ул менә тормыш шулай икән бит, шулай бит теге. Ничек киләнеп китә шулай. Кешен киләнеп китә, шул теге ничек рельска бастырасың, шулай бит, шулай китә инде, шул юл белән китә. Шуңа күрә кайдадыр менә безнең халкыбыз хикмәтле. Әби бабайларыбыз хикмәт эзләгәннәр. Улай тиеш ди. Без аны менә булай эшләмә дигән бу мәсьәләдә бу турыда сүз куерту вообще кирәк түгел дип әйтер идем. Чөнки асылда бу тиешме, тиеш түгелме дигән мәсьәлә куелырга тиеш түгел шәригать ягыннан. Я иченнән дә бу шарт итеп куелмаган. Без аны куя да алмыйбыз. Әмма ләкин һәрбер якта, һәрбер төбәктә, һәрбер кешенең үз холкы бар, үзенең тәрбияләнмәгән яки тәрбияләргә тиешле булган җирләре бар. Шуңа күрә бу чиракта менә бу әйберләрне куллануны мин кирәк дип әйтер идем. Шулай ук менә бу киленгә яки кияүгә бүләк бирү безнең якларда дип әйтик, безнең халыкта ул бар. Һәм инде бу чыннан да мин моны аңлатыр идем. Бу үзара асылдан мөнәсәбәтне кырып җибәрү, никахтан ук калдырмау аны. Шуңа күрә инде тиеш димәсәк тә, әмма ләкин әгәр дә бездә кабул ителгән шәгариф гадәтебездә килен кеше әзерле инде бүләкләрен егетнең әти-әнисенә, уларны матур итеп егетнең әтисенә түбәтәен киертеп куя. Шулай бит инде һәм инде әнисенә, егетнең әнисенә шулай бит һәм инде аның инде шәл яки яулык бирә. Шулай бит монда нинди начар әйбер бар. Киресенчә кешеләр никахтан ук якын булалар. Шулай бит никахтан иң беренче тормыш башланган вакыттан ук. Һәм инде киресенчә егет кешедә инде кызның хатынының әти-әнисен хөрмәтләп, аңа да мәсәлән бүләген бирә, шулай ук төбәтәй дип әйтик, әтисенә шулай бит инде кызның яки инде шулай ук шәл. Һәм ничек күңелләре ничек тели? Монда инде җәмәгать асылда без инде шуларны бирсәк тә, монда инде күңелең нәрсә тели? Шуңа күрә асылда бүләк бирү инде. Бүләк бирү, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән бит, бүләкләр биришегез. Чыннан да ул араларны якынайта. Шуңа күрә бу чиракта без аны шарт итеп куймыйбыз, һәм инде ул кирәк түгел дә, чөнки дин әгәр дә аңа гына кайтарып калсак, ул бөтерлек шуның мөмкинчелеге төрлечә. Әмма ләкин инде асылда бу бер күркәм бер гадәттер, һәм аны үтәсәк белеп, ягъни күп чиракта менә гариф гадәтләрнең мәгънәсе югала, тәме асылы югала кайчан? Кайчан без аны онытабыз нәрсәгә эшләгәндә. Менә шул вакытта гариф гадәт ул ничектер бер коры бер әйбергә кайтып кала, һәм инде үтәү бик авырая. Менә Пәйгамбәрбез әйткән бит, динне авырайтмагыз, җиңеләйтегез. Менә бу чиракта әгәр дә без аны аңсыз белмичә эшлибез икән, бу чыннан да бик авырай бергә әйләнеп кайта. Дин инде кабер чакны миңа шалтыратар. Менә хәзрәт бездә булай ди. Мәйтә, менә сездә ничек кабул ителгән? Нинди гариф әрегез бар? Нинди? Мин бит белмим сезнең якта. Шулай эшләргә тырышыгыз. Һәм инде мине сорый, хәзрәт, менә булай. Теге әгәр дә дингә каршы килми икән, ягъни без инде бер-беребезгә карата хәмер бирешмибез икән, яки анда Аллаһ сакласын бүтән төрле гынаһлы гамәл эшләмибез икән, без монда кулай бер эш дип табабыз. Шуңа күрә бүләкләр биришик. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән бүләкләр биришегез. Чөнки ул араны якынлаша. Шуңа күрә бу мәсьәләне шул яктан мин аңлатыр идем. Һәм инде чыннан да аңлап, белеп эшләгәндә бу бик матур бәйрәмне, шушы никах көнен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бит бәйрәм итегез дигән никахны, бәйрәмле, ягъни бәйрәм нәрсә, күңелне күтәрегез, бер-берегезне шатландырыгыз, сөендерегез, шулай бит. Һәм киресенчә шулай ук менә ир белән хатынның мәһр бүләге бар. Аның турында әйттек, шулай бит инде ул шарт булып тора. Шулай киресенчә яңадан да бер-берсенә ниндидер бүләк бирәселәр килсә, мәсәлән, хатын кызы, менә минем дә бирәсең килә иреме? Бир, алхамдулилlah, сөендерәсең икән. Монда бер нинди дә зыян юк. Әмма ләкин без моны инде шулай аңлап белеп, инде динебез тарафыннан шарт итеп куймыйча, матур итеп аңлап белеп эшләгәндә бу күркәм бер гадәттер.
Инде менә сез әйтеп үткәнчә, гадәтләр бар иде. Әлхәмдүлилләһ, кайбер никахларда, туйларда саклана. Менә булачак иренгә нәрсә дип әйтәчәк инде никахтан соң теге менә хәзер синең ирең бар, иреңнең әтиен исән ничек әйтәсең дип. Безнең күп кенә егетләребез инде ярар аннан соң әйтермен әле дип калдыралар да инде бер хәтта ки 1-2 елдан соң да әле теге менә Айсылуның әтисенә барып кайттым әле дип, яки Хатырының әнисенә барып кайттым әле дип, һаман да инде шул бер гадәт калган, шуңа күрә калган эшкә карый инде чыннан. Бер сүзсез. Хәзрәт, алдагы кызыклы сорау: кешегә өйләнер алдыннан яки әле никах укылганчы инде мин сине яратам дип әйтергә ярыймы? Оннан бер-береңә яхшы сүз әйтү бер вакытта тыелмаган. Шулай бит инде бер-береңә начар сүз әйтү тыелган. Шулай бит кем генә булсаң да ир хатын буласыңмы, яки анда булса ул синең бергә эшли торган кешеңме, күршеңме. Әмма ләкин монда менә бу сүзгә караганда бу сүзне әйтеп була, Аллам сакласын, теге фитнәгә яки ир белән хатын арасында гына була торган мөнәсәбәткә ниятләп, Аллам сакласын, шулай бит. Менә бу очракта бу сүзнең аерыра белергә кирәк. Һәм инде асылда без әйтәбез, бер олы кешебез әйтмешли, матур сүзне никахтан соң калдырык. Тәме бит аның дип. Шуңа күрә никахка кадәр бик күп әйтмәгез сез аны. Ул көтергә тиеш бер-береңне. Никахтан соң ул матур сүз әйтү, бер-береңә матур сүз әйтеп яшәү, ул тормышның бер күркәм ягы. Шуңа күрә инде без асылда булай әйтергә ярамый дип әйтүдән бик ерак, әмма ләкин иң беренче чиратта бәндәнең ниятенә кайтып кала. Әгәр дә кеше гомумән гөнаһка илтә торган сүзләрдән, гамәлләрдән, эшләрдән ярак булырга тиеш. Шуңа күрә бу очракта әгәр дә син бу сүзне аңа аңлатыр өчен, менә чыннан да мин сине бик яратам бит. Чөнки мин синең белән тормыш итәсем килә дигән мәгънә белән, ният белән әйтелә икән, монда бер нинди зыян юк. Әмма ләкин инде теге сәгать сайын теге хәзер бит WhatsApp, Telegram дип әйтик, сәгать сайын мин сине яратам дип теге йөрәк җибәреп отыруың бу мәгънәсезлек. Без инде 2-3 ел теге егет белән кыз булып теге яшибез, мин сине бик яратам дип торышлар бар бит инде. Да, менә шуңа күрә инде без әйтәбез, бу асылда бу гамәлең теге мәгънәсез һәм инде гөнаһка килтергә тиеш түгел дип әйтәбез. Шуңа күрә яхшы сүзне әйтү кирәк, яхшы сүзне һәм инде моңа өстәп менә безнең татар халкының шундый бер гадәте, без ирләр бик күбрәк, мин инде теге бөтен кеше өчен дә җавап бирәм, әмма ләкин менә үземнең күргәннәремнән гомумән халык тәрбиясе дип ирләр бик саран инде безнең. Ирләр, татар ирләре бик саран. Яхшы сүз әйтергә, теге менә бу мин сине яратамны, мәсәлән, без бит инде үскән совет чорындарак барберләктергән, хәтиян без инде аларның хәтта бик ачык әйтеп әйткәннәрен дә ишеткән булмады. Теге алар үзләре каргач кына әйткәннәрдер, бер-берсенә ансын турында сүз юк, ансы без әйтмәгәннәр дип әйтмибез. Әмма ләкин инде кайдадыр безнең халык ничектер көн сайын әйтмәгәндә. Улар әйткән бер, әле күптән түгел бер ни карадым да, шундый бер мәзәкле бер ни хәл, шулай бит. Ир белән хатын теге иләнешкән зак торалар икән, шулай бит инде. Хатыны үпкәли икән иренә. Бу инде татар халкында булган әйбер. Менә син миңа яратам дип әйтмисең дип әйтте ди. Шулай. Менә ире торган, мин сиңа бер әйттем бит, яратам дип әйтте ди. Кайчан ди? Иләнешкәндә. Берәрсә үзгәрсә, мин сиңа әйтермен яңадан дип әйтте ди. Шулай бит бу инде. Шуннан да менә безнең халкыбызда ничектер бу шушы, мин аны мөмкин дөрес аңламыймдыр, әмма ләкин минем фикерем бу эштә саран булмаган. Шулай бит көн сайын түгел, хәтта инде бәйрәмнәрдә булса да теге әзрәк иребезнең, хатыныбызның га карата йомшак, матур сүзләр әйтү кирәктер дип уйлыйм. Чөнки артыгы тәме бетә, әмма ләкин гомумән саран булмыйк. Яхшы сүзгә саран булмыйк. Матур сүзне мин сине хөрмәт итәм, син мин менә шулай булдырасың, тырышасың, яки син яхшы ирем, менә яхшы хатыным, мин сине яратам дип әйтүләрдән инде киресенчә ара якыная, һәм инде бу чыннан да яхшы сүздер, аны әйтергә кирәк. Но кыйммәтен югалтмыйча гына инде. Монда инде үзең беләсең. Шулай бит теге совсем кыйммәте югалып бетмәсен. Иншалла. Һәр бернең үз кыйммәте бар. Инде сорауны укып китәм, һәм инде моны теге аңлап була төрлечә. Абыйсының никахы мәчеттә узган шакта, инде сеңлекәшенә яки мәсәлән апасына дип әйтик инде, якын туганнарына
шушы күрем көннәре булган вакытта мәчеттә булырга ярыймы дип әйтелгән. Чыннан да безнең менә динебездә мәчет тәртибе бар. Хәтта менә кемнәр хаҗ гамәлләрен үтәде белә, без хәтта хаҗ вакытында хаҗның төп гамәле булган таваф лифада дип атала. Хәтта ул вакытта хатын-кызлар аны да кыла алмый. Ягъни кыла алмый дигән сүз ул теге гөнаһлы була дигән мәгънәдә түгел, кылынмый, тиеш түгел дип санала. Шуңа күрә бу тәртипне без инде саклыйк җәмәгать. Шуңа күрә мәчет хакын хаклык. Бу инде начар, яхшы дигән мәгънәдә түгел, бу мәчет хакы. Һәм бу очракта шул ук, мәсәлән, булай гына түгел, мәсәлән, хатын-кызның көрән вакытында мәчеткә кермәү, ана мәчетне хөрмәтләүенә керә, шулай бит. Шулай ук Коръәнне кулына алмау, ул тегән индер бер тыю түгел. Ул әгәр дә нияте, я Раббы, менә мин синең сүзеңне тыңлап шушы гамәлне кылмыйм дип әйтә икән, ул әҗр саваплы була. Чөнки Аллаһ сүзен тыңлый. Шуңа күрә шулай ук мәчет хакларын үтәсәгә. Мәчет хакларына булай гына түгел, күп әйберләр керә. Мәсәлән, мәчеттән ниндидер бер гади генә бина дип кенә карау кирәк булмастыр. Чөнки ул без Аллаһ безгә иркенлек бирә. Без аны булай да эшли алабыз, булай да эшли алабыз. Әмма ләкин нинди рәвештә эшлибез, Аллаһ каршында җаваплы булырбыз җәмәгать. Шуңа күрә мәчет хакларын үтәргә тырышык, үтәтергә тырышык. Бер ничектә инде ул теге рамкадан чыгып түгел, шулай бит инде ничектер бер кичкенә генә бер теге әйбердән зур бер филдәй теге мәшәкать ясап түгел, әмма ләкин мәчет хакын хаклау дигән әйбер монда баса. Шуңа күрә никах, алхамдулилlah, катнашыйк, шулай бит. Никах вакытында шулай бит инде. Алар белән матур бәйрәм итик, аларны катнашыйк. Әмма ләкин мәчет бу очракта мәчет хакын хаклык. Әмма ләкин күпчелек очракта, Аллаһка шөкер, менә бу әйберләрдә мәчетләр янында мәчет никахлар инде да кайбер мәчетләрдә мәчетнең үзендә уза, әмма икедә мәсәлән мәчетнең янында, ян кырмада, мәсәлән, уза. Бу очракта бу инде biz аны мәчет янында булган ян кырма булса да, ул мәчет хөкемендә булмый. Шулай бит, шуңа күрә бай бергә инде шулай да карап була. Мәсәлән, гадәттә мәчет янында ян кырмада булса, бу шарыкта инде бернинди дә зыян юк. Шулай бит, монда дуа кылып була, зикр итеп була. Шулай бит, инде никах вакытында, никахтан соң дуа кыла, амин дигән, алхамдулилlah, монда бернинди зыян юк. Әмма ләкин мәчеттә икән, мәчетнең хакын хаклык җәмәгать. Әгәр дә инде бер нинди теге чыгу юлы икән, мәсәлән, шулай бит, ул төрле хәл булырга мөмкин, шулай бит. Шул ук шаһидлек мәсьәләсен, никахны башкача үтәп булмауга барып җитә икән, бар әйтик, имам белән киңәшләшеп, ягъни шушы никах белән уздыручы белән киңәшләшеп, шушы эшне чыгу юлын барып табып була. Әмма ләкин асылда күрен вакытында хатын-кызларга мәчетнең хакын хаклау, анда кермәү, уларның хакын хаклау була. Инде монда әлбәттә теге мәсьәләләрне тагын да тирәнрәк карап була. Туристлар бар бит мөмкин дә, ләкин инде минемчә бызансын теге мәчет темасы итеп бер аерым тема алып, иншалла киләчәктә сөйләшергә насип булсын. Әле никах мәсьәләсе буенча сораулар да бик күп килеп иреште. Хәзрәт сөйләп бетерәсе килә башында. Инде ике охшаш бер кызыклы сорау бар, икесендә бер ел укып китәмен, иншалла инде җавапны сездән иншалла ирештерерсез. Гаиләм, әгәр дә теге гаиләм дигән туганнарым инде намазда булмасалар, туганының туенда катнаша аламмы? Мәсәлән, анда алкоголь, динебезгә карамаган әйберләр булырга мөмкин. Минем андый туйда катнашасым килми. Чөнки теләкләр телисем килми, андый җирдә биергә дә теләмим, теге бу көндә бик матур булмаган ямьсез музыкалар да бар бит. Мин моның исламга каршы килүен аңлыйм. Нәрсә эшләргә тиеш бу чиракта? Бу беренче сорау иде. Икенче сорау инде, минем бер туган апам кияүгә чыга һәм үзенең туена чакыра. Сорау шунда ки, анда шулай инде харам эчемлекләр була. Кайбер туганнары инде дини кешеләр хәмер кулланган урыннардан читләшергә кирәкле сәбәпле баш тартканнар. Ләкин баш тарту һәм туйда булмау тугандашлык бәйләнешләрен бик нык боза бит. Алар безнең булай да нык түгел. Нинди киңәш бирә аласыз диелгән. Бу хөрмәтле тамашачылар, тормыш иткән вакытта бик киеренкелек тудыра торган һәм бик авыр хәл итә торган мәсьәләнең берсе. Бу авыр дип әйтсәк тә, асылда
халкыбыз әйткәндә кеше булып кала белергә кирәк. Нинди генә хәл булса да, иң беренче чиратта әйтеп китәсе килгән әйбер бу ике сорауга да бер уртак бер төшенчә. Без Аллаһ каршында бер ничектә кеше ризалыгына ирешәм дип гөнаһ юл белән барырга тиеш түгел. Шуңа күрә бу безнең гомум кагыйдә. Шуңа күрә без инде бу мәсьәләдә әйтәбез, без гөнаһка кирергә тиеш түгел. Мәсәлән, туганыбызмы, якыныбызмы, балабыз хәтта безгә гөнаһ кылырга кушалар икән, яки шуңа өндиләр икән, без инде бу мәсьәләдә катышмыйбыз. Ягъни без бу гөнаһка кирмибез. Ягъни шуңа күрә без әйтәсем килә, менә бу хамыр белән бәйле булган әйберләр турында инде гөнаһка кирмәү бездән хәерле булыр. Икенчесе туганлык җепләрен саклау. Менә без бутыйбыз нишләптер, туганлык җепләрен саклау ул инде аның бөтен әйткән сүзен тыңлау белән туганлык җепләрен саклауны бутарга кирәк түгел. Без туганыбызның, якыныбызның һәр вакыт, аңа авыр вакытта да, җиңел вакытта да янында булыйк. Ягъни без бит туганлык җепләрен саклауны гади генә. Менә бу инде Аллам сакласын, әйдә бергә утырып хәмер эчмәсәң, син минем дустым түгел дигән кагыйдәне кулланудан ярак булыйк инде. Ул бит бер дә дөрес кагыйдә түгел инде. Лек шундый бер кагыйдә бар иде, шул халык арасында. Менә син бергә утырып хәмер эчмәсәң, син дустым түгел. Ничек инде кеше бит кешенең теге наш хөрмәт итмисең дә. Син мине хөрмәт итмисеңме? Җиншен син или бергә гөнаһ кылырга тиеш, или кылмаска тиеш. Шуңа күрә без инде әйтәбез, юк, бу чиракта туганлык җепләрен саклау да шул ук вакытта. Менә монда ике кагыйдәне берләштерә белсәң, менә Аллаһ каршында уңышка ирешкән булырсың. Син Аллаһ каршында гөнаһка да кирмә. Һәм шул ук вакытта туганлыкның син аңа карата бер нинди дә нәфрәт, кире кагу, аны хөрмәт итмәү, аңа ярдәм итмәү. Аллам сакласын, менә нинди начар әйберләр бар, туганнарга карата без эшләргә тиешле булмаган. Шушы әйберләрдән ярак булып, ике кагыйдәне берләштерә алсаң, менә алхамдулилlah син иң яхшы мөселман булырсың. Моның юллары инде шулай бит. Юллары ничек? Инде без әйтәбез, һәр кеше үзе белә. Үз туганын үзе бик яхшы белә. Менә кемдер бу мәсьәлә бик формаль гына карый. Ягъни ул әйтә, менә миңа ярамый, шуңа кирәк мин сиңа. Бит туганы кайгыра, әйдә инде кил инде, менә шулай бит инде, тегеләй бит инде. Я булмый син гөнаһлы банда, ана мин шәбирим. Менә бу инде ничектер син нәрсә бик формаль гына киләсең түгелме? Яна син бик гади генә кешегә карата, менә мин яхшы, син начар дигән төшенчәгә китереп кайтарып калдырмыйсыңмы? Әйе, син эшләмә ул гөнаһны. Әмма ләкин син матурган әйт. Әйдә кардәшем. Да, мин сиңа менә шундый бүләк ясый, бер сюрприз ясыйм әле дигән. Әйе, нинди булды? Менә пока белмиштер әле дигән. Шулай бит, син бүләкнең дә матурын бир, бүләкнең дә кадерлесен бир. Мәсәлән, шулай ук матур итеп аны ниндидер бер рәвештә ясыйсыңмы? Шулай бит, хәзер бит алхамдулилlah, теге русча әйтәм, креативный кешеләрне яратар бит инде алхамдулилlah. Кайчан син туганыңа үзеңнең хөрмәтеңне матур итеп, ихластан җиткерә белсәң, ул аны аңлар. Аңлар, әйе, бергә утырмау. Ул синең беренче теге туй башында да шулай бит ул. Менә беренче килгән бер күз белән карап чыгасың да, андары ахырда гына карыйсың кем барлыгын. Анда кем утырамы, утырмыймы? Анда теге берәү туйның башында килә дә, ул кана күрмисең дә шулай бит, аны бит көне буе туй башында барлап утырмыйсың. Инде син матур гына юлларын эзлә, шушы туганнарны да саклау, һәм гөнаһка да кирмәү. Мәсәлән, инде әйтеп китәсем килә, менә шундый бер юлы дип әйтик, шулай юлай бит кайбер мәсәлән хәзрәтләребез аны тәкъдим итә, шулай бит мәсәлән, инде син матур гына килеп, шушы хәмер мәҗлесе булыр алдыннан котлап тәбриклә, шулай бит инде. Яки аннан соң килепме, яки мәсәлән загыз өлеше бар, шулай бит хәзер бит инде. Алхамдулилlah, никах дигәч ул бер өстәл хәмер артында гына утыру түгел бит инде, шулай бит анда мәсәлән бүтән өлешләре дә бар. Син шушы гөнаһлы булмаган өлешендә катнаш. Гөнаһлы булмаган өлешен эзлә, шулай бит. Шуңа күрә монда инде менә бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям динне авырайтмагыз, җиңеләйтегез дигән мәгънәне менә шушында мин инде әйтәсем килә. Юлын эзлә, Аллаһ күрсәтер. Һәм инде чыннан да туганлык җепләрендә саклап гөнаһка да батмасаң, менә бу иншалла иң яхшысы синең өчен шул булыр. Юллары төрле, башыңны эшләт, күңелеңне ихласлык белән ниятеңне барла да, башыңны эшләт, Аллаһ Тәала бер юлын күрсәтер. Бу чиракта инде киңәш итеп менә шулай әйтәсебез килә, туганлык җепләрендә саклагыз, һәм инде бер ара үзара киенкерек тә тудырмагыз, һәм шул вакыт гөнаһка да кирмәгез иншалла. Андары инде тамашаларга, әгәр дә инде үзенә керә бер матур
хикмәтле бер юлын тапсагыз, менә иншалла җиткерәсез Ленар кардәшебезгә. Языгыз безгә. Язырсыз, без дә шул юлны кешеләргә менә тәкъдим итәбез, чөнки монда инде хәзрәт нәрсәдер безгә тәкъдим итәргә тиеш дип кенә көтеп отыру бу чиракта дөрес хәзрәтнең үзенең дә башы эшләмәскә мөмкин, ул бит һәр кешенең үз тормышы. Шуңа күрә юлларын тәкъдим итегез, без моны кулланырбыз. Менә оказывается, менә булай да булай икән, булай да була дип, без дә алхамдулилlah бүлешербез сезнең теге шушы тормыш тәҗрибәгез белән. Иншалла. Инде алхамдулиллаһи раббил аламин, менә алдагы сорауга күчсәк була. Кызыклы сорау шуннан да булачак тормыш иптәшеңне сайлаганда кайсы сыйфатларына игътибар итәргә кирәк? Алхамдулилlah, бу шулай ук безнең бик күп бирелә торган сорау. Һәм инде монда төп аңларга тиешле булган әйбер, төп кагыйдә, шулай бит инде гомумән кешеләр арасында булган мөнәсәбәттә син нәрсәгә карыйсың? Шуңа карарга тиеш төп асыл кагыйдәсе шул. Мәсәлән, кешенең кешелекле булуына, эш эшлеме, нәрсә эшли ала, булдыклымы, булдыксызмы, ялкаумы, ягъни бу мәсьәләдә инде гомум кешелек тарафыннан куелган кагыйдәләргә тукталырга кирәк. Ни өчен бу сүзне әйтәсем килә? Чөнки кайбер яшьләребез, кайбер кешеләр шушы никах вакытында сайлауны менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисене белән бик кыска итеп, ягъни аны бик кысып куялар. Ягъни Пәйгамбәрбезнең хадисе бар бит, шулай бит. Хатын сайлаганда нәрсәсен карап сайлагыз? Малына, нәселенә, матурлыгына һәм диненә карап, әйни хәерлесе диненә карап ди. Һәм бу мәсьәләне бик тар итеп аңлыйбыз. Ягъни менә мин аны матур, шулай бит. Малы бармы? Бар. Нәселе яхшы гынамы? Яхшы гына инде булай теге күренеп тора. Һәм инде дине бармы? 5 вакыт намаз укый. Фә булды. Һәм инде икенче бер сорау килеп туа. Шулай бит. Хәзрәт, ул бит менә мин белән намаз укыйды ул үзе. Аның бер никшелеклелеге юк, ихтирамы юк, яки башка юк. Һәм менә монда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның диненә карагыз. Һәм инде шушы дине ягыннан сайласагыз хәерле булыр ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям икенче ягын әйтә. Әгәр дә малына карасагыз, мал кешене итагатсыз итә ди. Мал кешене бозарга мөмкин ди. Матурлыгына карамаз, матурлыкта ул фитнәгә илтә ди. Матур хатын синеке булмаска мөмкин. Шулай бит инде. Яки киресенчә матурлык белән бер көн югалырга мөмкин. Шулай бит инде. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, диненә карагыз. Дин дигәч, менә шулай ук дөрес аңларга кирәк. Дин ул нәрсә соң? Менә без дин дигәч, яратабыз, намаз укыганамы соң ул дин? Хәйшиксез намаз ул исламның 5 баганының берсе. Ураза, закат, хаҗ, иманлы булар турында без хәтта сөйләшүне кирәк дип тә танымыйбыз. Чөнки намазлы булырга тиеш, уразалы булырга тиеш. Әмма ләкин дин дигәч, дин ул нәрсә? Сабырмы? Синең тормыш иптәшең булачак. Ул шөкр итә беләме? Ул тормышта ялкаумы яки тырышмы? Шулай булдыклымы, булдыксызмы? Юмартмы, саранмы? Менә бу бит диненә карагыз дигән. Ягъни син әгәр дә асылда үзеңә тормыш иптәше сайлыйсың, ни өчен ирләргә әйтән Пәйгамбәрбез? Аны бу шул ягыда бар. Тормышта ирләр гаиләнең төзүгә һәм гаиләне алып баруга алар әйдәп баручы булырга тиеш. Хатын кыз түгел. Хатын кызга тапшырып бетерү түгел. Монда бит Пәйгамбәр ни өчен ирләргә әйтә? Әгәр дә илгән вакытта хатын кызның шушы гамәлләрне кар. Чөнки монда кемдер әйтә? Безгә нәрсә хәзрәт дип хатын кызлар әйтә. Безгә нишәп менә әйтелмәгән шулай бит. Монда инде ирләргә дә хатыннарга да шул ук бер үк кагыйдә динле булу. Әмма ләкин ни өчен ирләргә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ачыктан әйтә? Ягъни диненә карагыз. Һәм иргә дә хатынга да шушы тормыш иткән вакытта тормышны башлар алдыннан аның диненә карау. Дин дигәч тар рәвештә генә түгел, дин ул га дигән әйткәндә үз-үзеңне тоташы кешеләр белән, Аллаһ белән, гомумән аның кимлегенә, сабырмы, сабырса, холкына, әхлагына карау тиеш була дип әйтә. Шуңа күрә инде чыннан да бу Ленар кардаш әйтергә генә җиңел әйберләр. Әмма ләкин тормышта алар бик нәрсә дип әйтик соң, бөтенесендә туры китереп битереп булмаячак. Ягъни мәсәлән карый башлыйсың, шулай бит хәтта ярак кешедән үзеңнән кара. Үзеңнән кара. Берне китерәсең, бер шкала мәсәлән кагазда язып барсак, мәсәлән шкала ясап барабыз, анда берсе 1 була, берсе 0 була, берсе -1 була, берсе 0, берсе 10га да менеп китә. Ул төрле безнеке төрлечә. Һәм инде син шушы гади генә әйткән шкалаңны үзеңә китердә, тиңа туры киләме? Ягъни син шушы рәвештә яши аласыңмы?
Шуңа күрә бу әйбердә инде тормышта тормыш иптәшен сайлау ул бик зур тәҗрибә, ул бик зур хикмәт сорый торган әйбер. Һәм бу Аллаһның бер нигъмәте дә әле. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткәнчә, яхшы тормыш иптәше, яхшы хатын дип әйтелгән шулай бит. Яхшы тормыш иптәше ул Аллаһның бер ярты иманың ди, яртырак Аллаһның бер нигъмәте әле ул сиңа. Шуңа күрә иң беренче чиратта нәрсә эшләргә кирәк икән? Дуа кыл. Я Раббым, миңа хәерле тормыш иптәшем бир. Тормыш иткәндә әле ул бер-береңдә теге тулы рәвештә булмаса да тулланасың инде бергә. Ни өчен без әйтәбез бит, тормыш иптәше алар ике ярты. Ягъни берсе бер яртылы әйбер булса шулай бит, син бер ярты әйбер. Икеңне бергә кушкач бер бөтен буласың. Менә шулай бер-береңне тулландырып, матур итеп гомер кичерү турында уйлап, һәм инде шулай ук мөһим бер әйбер ата-ананы, олы кешене, тормыш иткән кешенең киңәшен дә тыңлау, аларның сүзләренә дә колак салуны мин кирәк дип санарым. Һәм инде иншалла шушыларны үтәргә тырышсак, Аллаһ хәерле тормыш иптәше булыр. Бергә дөресләнербез, бергә матурланырбыз, бергә бер-беребезгә яраклашып матур гомер кичерербез. Инде асылда теге ниндидер бер идеальный шаблон куеп, ул шаблоннарны эзли башласак, белмим таба алырбызмы? Без бит адам баласы, үзебезне дә шаблонга кертеп булмас. Без аны кертмәсәк, кемдер безне кертмәс ул шаблонга. Шуңа күрә иң мөһиме үзеңә лаеклы ярыңны тап та, шушы диненә карадагын, һәм ин шулай гомер кичергә кирәк дип инде без җиткерәбез. Инде иң беренче чиратта Аллаһ Тәгаләне сорыйк, безгә Раббым хәерле, лаеклы ярларыбыз, тормыш иптәшләребез булса иде дип. Амин, шулай булсын. Инде үзебезнең дә тамашачылар өчен шуларны теләп калабыз. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, исегезгә төшерәбез. Эфирда имамнан Садыйк тапшыруы һәм бездә кунакта Инсаф хәзрәт Ибатуллин. Хәзрәт, инде аңлашылды ки, матур күркәм булсын безнең менә шушы никахларыбыз, ләкин бит тагын бер мәсьәлә бар. Мәсәлән, безгә язып җибәргәннәр, никахтан соң яшь гаиләдә бала туып, алар әти һәм әни булгач, бу ике гаилә башлыгының дин алдындагы җаваплылары ничек үзгәрә? Алхамдулилlah, балаларыбыз тормыш чәчәкләре, тормышның яме инде шулай бит. Алхамдулилlah, Аллаһ Тәгалә балаларыбызга тәүфик, һидаят биреп, шушы бөтенебезгә дә балалар үстереп, аларның рәхәтләрен күрергә насыйп әйләсен. Менә бу ата-ана булу шулай ук менә гаиләдә иң башта иң зур җаваплылык ир-һәм хатын вазифасын аласың. Һәм инде Аллаһ Раббың әллә сиңа насыйп итеп, сиңа әти һәм әни булу җаваплылыгын да бирә икән, син дә шулай ук инде әти булсыңмы, син әни кеше булсыңмы, ата-ана җаваплылыгын онытмау синнән сорала һәм тиеш дип куела. Һәм инде менә мин һәрвакыт исем кушарга килгәч, бу әйберләрне аңлатуны кирәк дип табам. Һәм гадигән әйткәндә, күп әйберләрне аңлатмыйча менә шушыңа бигрәк тә мөһим бер әйтәм. Ягъни иң беренче чиратта Аллаһка шөкер итегез. Иң беренче чиратта Аллаһ сезгә зур нигъмәт, бала нигъмәте бирде. Ягъни мин аны әйтәм инде, теге бер генә экземплярда кул белән эшләнгән зур бүләк Аллаһ бирде инде. Единственный экземпляр өчен работа дип әйтәм. Башка берәү бу мондый бүләкне Аллаһ берәүгә дә бирми. Менә күз алдыгызга китерегез. Бер бәндәгә ошагамы? Юк, сезнең бала ул берәү генә. Аллаһның сезгә генә биргән. Шуңа күрә иң беренче Аллаһка шөкер итегез. Аллаһ сезгә шундый зур нигъмәт, бала нигъмәте биргән икән, Аллаһка шөкер итегез. Һәм икенчесе, ата-ана булуның зур вазифа икәнлеген аңлагыз. Һәм без дин ягыннан аңлатабыз, нинди вазифа соң, нинди бурыч. Кыска гына дип аңлатканда без әйтәбез, менә бала каршында ата-ана, бала үскәч без ата-ана каршында булган бурычларны аңлатабыз. Әмма ләкин ата-ана баладан нәрсә дә булса алыр өчен дип әйттекме, сәбәбен кылу кирәк бит. Ягъни син шушы Аллаһ каршында җаваплылыгны да һәм инде дөрес балаңның игелекле, тәүфиклы булуының да сәбәбе бер зур сәбәбе, аннан гына тормаска мөмкин, ансы да бар. Зур сәбәбе син шушы бурычларыңны ту. Беренчесе, мин инде шартлы рәвештә генә бүлеп аңлатам. Берсесе мәдди җаваплылык. Ягъни бала шушы балиглыкка җитеп, үз-үзен ашатып, эчертеп, дөньяда кәсеп итә алып, шушы дөнья нигъмәтләрен үзенә ала белә башлаганчы, без беренчедән шушы нигъмәтләрне бирүче, җиткерүче, Аллаһның хәлал булган, Аллаһ рөхсәт иткән, нәрсә бар шул түгел. Нәрсә тукталып мин менә балама нәрсә бирсәм дә ярый түгел. Юк, Аллаһ кушканча шушы дөньялыкта булган ашатып, эчертеп, киендереп,
һәм шушыны кәсеп итү тәрбиясен бирүне мин әйтәм бурыч дим. Шуннан да бу бурыч. Мәсәлән, бала бит әле ул мәсәлән күкрәк сөтен имгәндә ул үзенә авызына да ризык китерә алмый. Шулай бит. Бу безнең бурыч. Бу ниндидер бер зур бер эш эшләгән кебек кабул итмәскә кирәк. Бу безнең бурычыбыз. Аллаһ моны безгә шулай тиеш куйган, шулай бит. Һәм дә инде аның гомере булыр. Бездән башка да без ансын без белмибез. Әмма ләкин син бурычлы балаңны ашатып эчертеп теге ризыкландыру. Һәм инде без беләбез, хәтта менә күкрәк сөте белән имезгән анага да Аллаһ Субхаһу тәгалә нинди зур әҗр саваплар бирәм дип әйткән. Һәм шушы матди ризыкны табу тәрбиясендә аңлату сиңа йөкләнә дип әйтәм. Ни өчен? Безгә шушы әтияне биргән тәрбия улым, кызым әйбәтләп укыйсы, ялкау буласы түгел, бишлеләр аласы, тетете шулай дип безгә тәрбия бирәләр бит, шулай бит. Ягъни әйбәтләп укыйсы, бишлегә укып бетергәнсә укы йортына керәсе, һөнәр аласы, шул һөнәрең белән хезмәт итәсе, өйләнәсе, балалар үстәсе. Менә бу әйберләрне без шулай аңлатырга тиешле. Ягъни без балага күрсәтеп җибәрергә тиеш дөньялыкны дөрес һәм матур итеп алып бару юлын. Дөньялыкны дигәндә монда без әйтәбез, менә бу һөнәр алу, гыйлемле булу, булдыклы булу, бу белән бөтенесе. Һәм инде без әйтәбез рухи бурыч. Минем шартлар рәвештә аңлатам, рухи бурыч. Бу нәрсә? Менә бу инде җәмәгать иман. Һәм инде менә бу иманыбызны киендерү, ризыкландыру юлларында без өйрәтергә. Без тән матди, менә тәнебез шулай бит. Һәм рухи әйберләрне дә ризыкландыру киеме. Монда бу нәрсә? Җаныбызның, калбның ризыгы ул нәрсә? Аллаһны зикр итү. Ул Аллаһка иман. Ул шушы намазларыбыз, ул шушы гыйбадәтләребез. Һәм инде син балаңа өйрәт. Ахирәттә Аллаһ каршына баргач бәхетле булу юлларын. Күрсәт Аллаһ каршында син шушы дөньяларда һәм ахирәттә нинди юллар белән бәхеткә ирешәсең. Шушы динне аңлату һәм тәрбия бирү синең бурычың дип әйтәбез. Һәм инде шуннан да бу әйберләрне үти алсак, инде иншалла Аллаһ каршында әҗрен дә Аллаһ каршында алырбыз, һич шиксез. Хәтта кар вакытта кемдер әйтер, менә тәрбияләдем инде. Әмма ләкин Аллаһ бирүче. Шуңа күрә Аллаһ тәлә бирсен, дугада булып Аллаһтан сорыйк, тәрбияле балалар бирсен дип. Һәм иң мөһиме Аллаһ каршына килеп баскач, безнең җаваплылыгыбыз булыр. Ягъни без Аллаһка шөкер, мин тәрбияләдем я Раббым, сиңа тапшырдым, инде кылганы синнән дип әйтә алырлык сүзебез булыр. Шуңа күрә без дөньялыкта балаларыбызны шушы җаваплылыкны тоеп, онытмыйча, ата-ана булуны онытмыйча яшәсәк иде. Ягъни гади генә матдилек белән генә чикләнмәсәк иде. Менә мин баламны ашаттым, ишерттем, квартира алып бирдем, машина алдым, диплом алып бирдем, калганы минем эшем түгел. Юк, син әле дөньялык өчен генә бераз тырыштың. Бала беләбез бит күпме шыраклар балага байлык та бирәләр. Һөнәр дә бирәләр. Хәтта кемнәр бизнеслар биреп калдыралар, шулай бит. Әмма ләкин файда нидә? Әгәр дә тәрбия шулай булмаса, шуңа күрә ике якны да инде бер абзыйбыз әйтмешли, икесе дә булса бик әйбәт инде, шулай бит. Яхшы тәрбия дә тормышның бер нигъмәте дә булса, бу олуг нигъмәт. Әгәр дә кеше ахират ягыннан да, иман ягыннан да нык булып, дөнья ягыннан да нигъмәтләргә мул икән, алхамдулилlah, бу иң зур дәрәҗә. Әмма ләкин бит дөнья байлыгы артыннан гына куарга өйрәтеп, акча эшләргә генә өйрәтеп, без иман мәсьәләләрен, Аллаһны онытып, Аллаһ Тәгалә каршына гыйбадәт, кишилеклелек сыйфатларын аңлатмасак, өйрәтмәсәк, менә бит кар вакытта бик аяныч ишетергә туры килә, балаларга өйрәтү, менә син наглый бул. Кеше менә хәзер кем бәхетле? Кем менә шундый бер кешедә санламыйча, кешенең хакына киреп яшәүче кеше бик бәхетле. Менә син шундый бул дип өйрәткәннәрне дә ишетергә туры килә. Әмма ләкин без беләбез. Бу әйбер вакытлы чагына ничектер бер рәхәтлек китергән кебек. Әмма ләкин ул бала үсә, ул тормышка карашы аның шундый булып үсә. Ул бит шул ук ата-ана. Ул хәтта шушыны өйрәтсә дә, ул бит үзе андый түгел. Ул бит үзе дә андый булып яшәмәгән. Ул авырлык кичергән. Чөнки нишесең, сабыр да кирәк дөньялыкта, кайдадыр синең хакыңа да кирүчеләр бар. Әмма ләкин ул шушы иман зәгыйфлеге сәбәпле бәндәгә аңлата, син иманлы булмады. Баласын әйтә, Аллам сакласын. Син бул менә мондый, менә урла, тегеләй, булай, менә бәхетле булырсың ди. Әмма ләкин ахырын аңлыймы баласын
дөньялыгында да бәхетсез итә. Аның бит эше кырые бар килеп чыга. Шулай бит, әгәр дә кеше һәр вакыт кеше хакына кирип урлап, ул адәм баласы да кем эшли, Аллаһ Тәгаләне шушы дөньялыкта ук туктата. Һәм Аллаһ ашына ахирәткә баргач, ансый тагын да янәчле була. Шуңа күрә без инде бу мәсьәләләрне аңлап, балаларыбызга каршында борычларыбызны үтәп, балаларыбыз дөньялыкларында да, ахирәтләрендә дә бәхетле булуга үз көчебезне куйсак, иншалла, бәхетле ата, бәхетле ана булырбыз, һәм балаларыбыз да бәхетле балалар булып үсәрләр дигән ниятта теләктә кылабыз. Һәм иң мөһиме, балаларыңа дуа кыл. Дуа кыл, менә шу балаларым исән-сау, таза сау булсыннар, тауфиклы булсыннар, үз юлларын тапсыннар, хәерле кәсепләр булсын, гаиләләрен корсыннар, сау-сәламәт булсын. Менә шуның ата-ананың дуасы, ул югалмый, ул җирдә калмый. Һәм инде һичшиксез без беләбез, менә ата-ананың шушы синең аңа карата булган дуаң, хәер теләгең иншалла тормышка ашар дип ышанып әйтәбез. Амин, шулай булсын. Инде ни кызганыч вакытыбыз чыкты, хәзрәт. Әле менә бу мәсьәләне узаклап сөйләшербез. Нәкъ менә инде теге никах темасыннан без моторына күчеп киттек бугай. Ата-ана булу мәсьәләсенә шуңа күрә аерым бер сөйләшү иншалла насыйп булсын. Бүгенгә инде сез белән саубулашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Линар кардаш, һәм хөрмәтле тамашачылар, Аллаһ Тәгалә сөйләгән сүзләр безне хәерле итсен. Инде хәерле галимнәр, хәерле файдалы сүзләр булсын. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, исегезгә төшерәбез, бүген бездә кунакта Казаныбызның Дин Ислам мәчетенең имам хатибы, безнең якын дустыбыз, студиябызның яшь кунагы Инсаф хәзрәт Ибатуллин иде. Саубулашабыз сезнең белән инде алдагы очрашуларга кадәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.